Hayırlı irtə, hörmətli tamaşaçılar. Tapşırığını başlap ekranlar aldına İski Kolat Keşçiler Pasiolığında ömür sürüşü hörmətli milletdaşыбыз Rüstem Zıyevich Sanjapov'nu çağırıp alabız. Bugün 19 oktyabr günü ol özünün 55 yaşlık yubileyli doğan günün karşılay. Әлеге матур гомер бәйрәме белән ихластан аны беренчеләрдән булып яраткан тормыш иптәше Фирдәвес Рәхимҗановна, кече кызы Регина, кайнанасы Фәридә Шикуровна, балалары Рушан, Рамил гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле тормыш иптәшем, сөекле әтиебез, хөрмәтле киявебез, синең бүген бик матур туган көнең. Безнең өчен син чын гаилә башлыгы. Синең һәр сүзең, һәр эшеңдә бик мөһим булып өстен яши. Син үзең дә бик гадел. Барыбызга карата да мәрхәмәтле булып, шын ир булып яши беләсең. Инде 31 ел бергә гомер сөреп, бу якты дөньяда бер-беребезнең иң якын һәм кадерле кешеләренә әйләндек. Татулыкта һәм мәхәббәттә ике кызыбызны үстереп, бүген инде онык күрү бәхетенә дә ирештек. Бар гомереңне шофер булырга багышлап, башлап сельхозхимиядә, аннары тулай торакта машина йөртүче булып эшләдең. Кайда гына эшләсәң дә, сине гади һәм гадел булуың өчен яратып хөрмәт иттеләр. Газиз ирем, рәхмәт сиңа. Гомердә дә гаиләңне кимхур итмичә яшәткәнең өчен, мине бәхетле хатын ясаганың өчен, балаларыңны якын итеп үстергәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Мин сине олылап, хөрмәт итеп, нык яратам һәм бу сөюемнең гомерлек булуына ышанам. Раббым, канатларыбызны мәңге парлы кылсын. Тормышта иптәш сайлапмын, ике бишлегә лаек. Буе зифа, йөзе күркәм, акылы, хылкы аек. Бүген аның туган көне, мәхәббәтемне бирәм. Аның янәшәсендә мин үз бәхетемне сизәм. Рәхмәт әйтеп бәхет телим. Тигез гомер итиек. Икәү бергә алтын, бриллиант туйга барып җитиек. Сөекле әткәем, без сине шул кадәр көчле яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Тылсымлы балачагыбыз өчен мең рәхмәт сиңа. Киләчәктә сөекле әнкәем белән бергә яратышып яшәгез. Әтием минем асыл кеше. Аңа карап сокланам. Исән имин булуына шиксез Раббым шатланам. Бүген котлап туган көндә теләкләрне телибез. Синнән дә юк кадерлерәк безгә кешеләр дибез. Алтындай якыныбыз матур теләкләр алды. Безнең йөрәкләрдә әткәй иң якын булып калды. Кадерле киявебез, без дә бар теләкләргә кушылып сиңа гаиләдә иминлек, эшеңдә уңышлар телибез. Сөекле кешеләреңә карата мәрхәмәтле булып алда да яшә. Үз балаларыңны бик лаеклы килеш тәрбияләп, кызым, апабыз белән асыл гомер юлы узасыз. Бәхетле булыгыз алда да. Котлы булсын туган көнең, теләкләрне бездән кабул ит. Бар туганнар, якыннарың белән 100 яшеңә кадәр барып җит. Хөрмәтле Рөстәм Зыевич, бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Күңелемне әсир иттең дә син, урап алдың татлы кочакка, татлы сөю, татлы иреннәрдә, дөрләп яна җаннар учакта, татлы сөю, тәме иреннәрдә, яна йөрәк татлы сөюдән, язмышымның тоям рәхәтлеген, синең өчен янып көюдән, татлы сөю, тәме иреннәрдә, яна йөрәк татлы сөюдән, язмышымның тоям рәхәтлеген, синең өчен янып көюдән. Исерәмен синең карашыңнан, югалламын серле күзеңдә, мәхәббәтнең иң кайнарлыгын, җыйдың икән иркәм үзеңә, татлы сөю, тәме иреннәрдә, яна йөрәк татлы сөюдән, язмышымның тоям рәхәтлеген, синең өчен янып көюдән, татлы сөю, тәме иреннәрдә, яна йөрәк татлы сөюдән, язмышымның тоям рәхәтлеген, синең өчен янып көюдән.
Duyam rəxətləyin Senin üçün yanıb köyürəm Tatlı suyu dəmə irinlərdə Yanan yürək tatlı suyurəm Yazmışımdan duyam rəxətləyin Senin üçün yanıb köyürəm Yazmışımdan duyam rəxətləyin Senin üçün yanıb köyürəm Рөстәм Зыевич Санжаповны 55 яшьлек юбилее белән чын күңелдән ерак Владивостоктан кызы Юлия, тормыш иптәше Дамир, оныгы Алим котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Кечкенәдән үк мин әткәйне ир-атлар идеалы итеп күрдем. Ул безне саклаучы да, яклаучы да, тормышыбызны матур кылучы кеше бездә иде. Әткәйнең сүзе гаиләдә мөһим һәм өстен булды һәрчак. Бу әниебез тырышлыгы белән шулай эшләнде. 31 ел алар бер-бересенә нык терәк тә, кирәк булып та гомер кичерделәр. Йокысыз төннәре, арган көннәре барысы да без балаларына багышланган иде. Яраткан кешебез, рәхмәт сүзләре артык күп әйтергә мөмкинлек тә вакыт та табып булмый шикелле. Бүген без ул хәлне дөресләп, синең ярдәмең өчен олы рәхмәт әйтәсебез килә. Бел, без барыбыз да сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сөекле әтиебез һәм яраткан бабакаем. Без сине чын күңелдән матур туган көнең белән кайнар котлыйбыз. Сиңа ихлас күңелдән бетмәслек дәрт, саулык телибез. Оптимистик карашың белән бу дөньяны һаман да матурлатып, бар тирә-юнеңдә булган кешеләрне шатландырып яшә. Ә бездән исә бары рәхмәт сүзләре генә кабул ит. Чөнки безнең бүгенге матур тормышыбыз ул синең ару-талму белмәүлек аркасында. Без сине бик яратабыз һәм синең белән горурланып яшибез. Синдә ирләр очрый сирәк, әни бәхетле, табалган, гомерлеккә синең ярың, хатының була алган. Әтиебез алтын кеше, сыкландыра бар эше, ярата аны туганнар, күрше-күлән бар кеше. Бабакаем минеке, бердән-бер бик кадерле, мәхәббәт аңа карата күңелдә тау кадерле. Бүген аның туган көне, онтылмаслык бәйрәме, шуңа аңа юллыйбыз без изге теләк бәйләме. Котлы булсын, матур уссын бүгенге туган көнең, безнең бәхеткә дөньяга ашкынып килгән көнең. Кадерле Рөстәм Зыевич, якыннарыгыз чын күңелдән котлап матур җыр да бүләккә юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Тормыш юлларын үткәндә син әти миңа үрнәк, киңәшемдә, сердәшемдә һәр чакта ныклы терәк. Юатасың авыр чакта, бөлешәсең шатлыгым, ирәтең күрә белергә бу дөньяның ваклыгын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Мөһим кешем яшәвемдә син ул әтием, һәр вакытта янәшәмдә яратканым газизем. Гомер бирсен Ходай сиңа, саулыктан айырмасын, парлап очкан канатларга давыллар кагылмасын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем.
бәхет нурысы белсен, шатлыклардан сөенештен гомер юлын үрелсен. Изге теләк йөрәгемдә, бу җырымда хисләрем, мине бәхетле син булганга озак яшәткән. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәкъ син булганың өчен кадерле кешем минем. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәкъ син булганың өчен кадерле кешем минем. Нәкъ син булганың өчен кадерле кешем минем. Кадерле кешем минем, озак Шулай бүген гаиләбездә икенче бик мөһим бәйрәм бар. Гаиләбез кояшы булып туган кече кызыбыз Регинага да 18 яшь тула. Шул уңайдан әтисе Рөстәм Зыевич, әнисе Фирдәвес Рәхимҗановна, апасы Юлия тормыш иптәше Дамир, племяннигы Алим, әбисе Фәридә Шикуровна, абылары Рушан, Рамил гаиләсе белән үз теләкләребезне юллар идек. Татлы, иң кечкенә, йөрәгебезне изгән балабыз, сөеклебез безнең. Рөхсәт ит бүген синең матур туган көнең, яшьлек чорыңның иң күркәм 18 яшьлек туган көнең белән котлап китергә. Балабыз бу дөньяга тугач барыбыз да шатландык. Безнең өчен икенче Ходай бүләге, апасы өчен курчак сыман матур, кечкенә генә яраткан сеңеленә әверелде. Балабыз кечкенәдән үк бик тырыш иде. Ходайга шөкер, бүгенге көнгә кадәр ул йөзебезгә кызыллык китергәне юк. Регинабыз безнең пәйгамбәрләргә генә хас булган олы сабырлык иясе, тыйнак, кадерледән кадерле. Туганлык кадерен аңлап, бик хөрмәтләп яши. Ул гомердә дә юк дип әйтми, киресенчә гел ярдәмгә ашыга. Регинабыз, син һәр вакыт яхшы күңелле, сабыр, кешелекле, олы җанлы, ягымлы кызыбыз, сеңелебез, оныгыбыз да. Без сине ихлас күңелебездән ихтирам итәбез һәм яратабыз. Алдагы тормышың кайгы-хәсрәтсез үтсен, сәламәт бул, матур гомер ит. Укуыңны тәмамлап, үзеңнең сөйгән ярыңны очратып, матур гаилә корып, безне дә шатландыр. Һәр вакыт шулай изге, сабыр, шат күңелле булып озак яшә. Алтын алма кисәгебез, Регинабыз шат бүген. Бәйрәм дигән матур хисләр биләгән аның күген. 18 яшь ул күп түгел бит, бер туктап җырлап алу, яшь йөрәкне упкыннарга рәхәткә төреп салу. Әкрен генә барысында син булдырып киләсең, якыннарың, туганнарга бар җылыңны бирәсең. Я бер Аллам, якыныбыз бәхетле булып торсын, җылы уясында инде бары шатлыктан кырсын. Аны уңыш дигәннәре кайчан да ташламасын. Бәла-хаза, кайгы-хәсрәт ишекләр шакымасын. Сагышларга юлыкмыйча, сөенечләр татысын. Баш очында май кояшы һәр чак аның балкысын. Котлы булсын туган көнең, кабул ит җыр бүләккә. Күркәм җырларны сайларбыз, истәп сиңа теләккә. Кадерле Регина Рөстәмовна, көзгә искән җил сине назлап алып, сөеп кошып теләкләр белән бергә матур җырда илтсен иде. Бәхетле бул, матур туган көнең котлы булсын. Гомер бәйрәме, туган көн, ул туган көн, дус туганнар җыелышып, бәйрәм итә торган көн. Котлы булсын, шатлыкка тулы торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Котлы булсын, шатлыкка тулы торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын.
бәхетле, бик бәхетле, гөрләп бара эшләрең, яныңда янәшәңдә яраткан кешеләрең. Котылы булсын, шатлыкка тулы торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Котылы булсын, шатлыкка тулы торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Бөтен җиһан кушылсын. Бөтен җиһан кушылсын.